туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә киләгән, аннары төннәр буе әпкәм хикәят сөйләгән. 21 февральда дөнья күләмендә туган тел көне билгеләп үтелде. Татар телен өйрәнегез, татарча сөйләшегез, татар телен яратыгыз. Алда сезне Татарстанның төп җиде яңалыгы көтә. Башлыйк. Казан мэры 20 елга беренче тапкыр Дәүләт Советы каршында чыгыш ясады. Әле декабрьдә Путин Дәүләт Думасына Россия Федерациясенең хезмәт даны шәһәре мактаулы исеме турындагы канун проектын кертте. Медшин исә депутатлар каршында менә шул турыда сүз тотты. Казан тылда күп санлы госпитальләр һәм заводлар эшләгән иң төп һәм мөһим үзәкләрнең берсе булды. Димәк, Казан чын мәгънәсендә хезмәт даны исеменә лаек. Дәүләт Советыда президент та бу фикерне хуплап чыкты. Якын арада барлык документларны да Дәүләт Думасына юллаячаклар. Татмедианың 208 язылучысына газет-журналларга язылу өчен смартфон оту бәхете елмайды. Конкурс шартлары буенча язылучылар медиа холдингның ким дигәндә 3 басмасын алдыртырга тиеш иде. Ә менә 2020 елда гәҗитләргә язылуның файдасы бар. Аксубай районы яңалыкларын белеп тору өчен мәсәлән, әлеге искитмәле матур баш исемгә генә карагыз әле. Әмінә тыйынвыдагы татарлар тапшыруында тарихчылар татарлар сүзенең барлыкка килүен аңлатып, нинди халыкның әлеге исем белән аталуын сөйләделәр. Эх, кызганыч, бигрәк матур баш исем бит. Гүзәл Уразова үз исемендәге вокал мәктәбен ачачак. Бу турыда җырчы үзенең социаль челтәрләрендә хәбәр итте. Чынлыкта үз мәктәбен ачарга теләүе хакында Уразова әле 1 ел элек әйткән иде. Әмма вакыты җитмәгәндер күрәсең. Соңгы ярты ел аның өчен бигрәк тә көчле үтте. Гаугалар да булды. Җырчының үзен татармы, башкортмы икәнлеген билгели алмыйча йөрүләрендә күрдек. Аннан аз гына тулып бетмәгән Татнефть аренада сольный концерты да узды. Хәзер вакыты җиткәндер күрәмсең. Берәүләр үз мәктәбен ачуга, аның артыннан ук икенчеләре дә үзенекен булдырырга теләп кабулана бит. Гөлназ Сафарова да үз телевизия мәктәбен ачуы турында белдерде. Кем исемендә дип уйлыйсыз? Әлбәттә инде үз исемен бирмәкче. Монда барыбер генә нәрсә куандыра. Һәр вакыт Ришат Тухватуллинга ышанып була. Әгәр дә менә ул кайчанда булса үз мәктәбен ачарга планлаштырса, аның мәхәббәт хакына ачылачагы һич кенә дә шик тудырмаячак. Республикада тыныч кына сизелмәслек диярлек кабат түрәләр алышында. Туктаусыз тәнкыйть удында янган Фәрит Габделганиев Татарстанның икътисад министры кәнәфиеннән төште дә президент ярдәмчесе булып куйды. Хәзер ул кече һәм урта бизнеска кагылышлы мәсьәләләр белән идарә итәчәк. Яңа икътисад министры булып, моңа кадәр дә бу вазифаны инде үтәгән Митхат Шаһиәхмәтов билгеләнде. Урыннар алмашу моның белән генә тәмамланмады. Үзәк сайлау комиссиясе җитәкчесе булган Шаһиәхмәтовка алмашка аның урынбасары Олег Сквордюков куелды. Республика җитәкчелегенә үзәк сайлау комиссиясе кадрларында җәлеп итү юкка түгел билгеле. Сайлау комиссиясе өчен чыннан да авыр ел көтелә. Россия конституциясенә үзгәрешләр көтү буенча тавыш бирү, муниципаль депутатларны билгеләү, Татарстан президентын сайлау һәм 2021 елда Дәүләт Думасына депутатлар да билгеләргә кирәк булачак. Казаннан Кырымга кадәр беренче поезд йөри башлаячак. Әйе, хәзер ярым утрауның чыннан да безнеке икәнен чын мәгънәсендә тоярбыз ахры. Билетлар сатуга иртәгәдән чыгар дип уйланыла. Поездлар Екатеринбург-Симферополь маршруты буенча йөриячәк, Казанда тукталыш ясаячак. Кырымда сезне барабулька һәм рапаннар, шәраб һәм брынза көтә. Ә менә үзегез белән капчык һәм берәр бүрәнә дә алып бара алсагыз, чын ярышта үткәрә аласыз. Кырым татарлары көчлерәк микән, әллә инде Идел буендагыларымы? Кыскасы, авылда әби янында ял итүдән күпләр Кырым ягына таба сызырлар ахыры. Пәнҗешәмбедә Татарстанда террористлар берләшмәсен ачыкладылар. Алар Сүриягә чыгып, халыкара террорчылык оешмасына кушылырга тели иде. Россиянең 3 кешесе һәм 1 украиналы Татарстанда Россиядә тыелган Ат-Такфир валь-Хиҗр халыкара дини оешма ячейкасы булдырган. Әмма хукук саклау органнары аларны кулга алды. Игътибарлы булыгыз, дуслар, шикле кешеләр турында шундук хәбәр итегез. Ислам тынычлык дине. Бу атнада җырчы Алсуның Собчакка биргән интервьюсы дөнья күрде. Декабрь аеннан ук көткән идек моны. Нәкъ менә шул чакта ук тапшыру булачагы турында шушы видео аша белдек. Ул чакта җырчы һәм телевидение алып баручысы Башкортстандагы авылда Алсуның әтисенең туган авылында бергә биеп тордылар. Сәгать ярымлык видеоны карарга даумыйбыз сезне. Кыскача әйтсәк, интервьюда татар гаиләсе турында сөйләнә. Балалар өчен үткәрелгән голос тапшыруында сатып алынган тавыш бирү, Алсу кызы Микела турында сүз бара. Алсу исә туган телендәге шигырьләрдән бары тик кәҗә тизәге турындагы юлларны гына искә төшерә алды. Алсу, сезнең өчен кабатлыйбыз. Татар телен өйрәнегез, татарча сөйләшегез, татар телен яратыгыз.
А хәзер атның төп видеосы. Вот. Сделал сосед коника. Ну, в смысле, сам сделал. Без кобылы. Половой акт не подразумевается. Скачет себе на здоровье по улице. Мондай кулибиннар булганда, димәк татар авыллары яшәячәк. Ә менә бу абзый һәм аңа охшаган башка ир-атлар да кичә генә узган 23 февраль котлауларына чын мәгънәсендә лаек. Ярый, башкаларын да котлыйм. Рәхмәт. Дуслар, Татарстанның төп җиде яңалыгы шушылар иде. Бәйрәм кәефе белән яшәгез, дуслар.